Саламатсыз, хөрмәтле кәрендәшләр. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Сезне Мамадыш халкы исеменнән Питрау бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Күкләребез аяз, илләребез тыныч, игеннәребез мул булсын иде. Районыбыз бой тарихлы, бүгенгесе һәм киләчәге ышанычлы. Зур омтылыш белән яши Мамадыш халкы. Шәһәребезнең сокланып туймаслык матур урыннары һәр кемгә яшәргә көч өсти. Әлбәттә инде туган ягыбызга булган соклану, горурлану хисе күңелләребездә илһам уята. Питрау ул җырмың, күңел ачу, очрашулар, күрешүләр, яшьләр бәйрәме. Читтә гомер кичергән авыл кешеләре дә махсус шушы көнгә туры китереп кайта. Төрле якларда яшәүче туган томашаны бергә җыя торган көн бу. Бәйрәм табыннары җырдан, моңнан, гармун тавышларыннан яңгырап тора. Хөрмәтле тамашачылар, Питрау бәйрәме уңаеннан әзерләнгән онлайн концертыбызны башлап җибәрәбез. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Чәчәк ата торган җиребез, гөрләп бара һәрбер эшебез. Бәйрәмнәрне зурлап, йолаларны саклап, туган илдә тату яшибез ди. Крашеннәр җыру әйтә фестивале лауреатлары Урагай Крашен фольклор ансамбле. Аларның чыгышлары сезгә дәрт истәсен. Бергәләп күңел ачык. Ансамбльнең җитәкчесе Татьяна Петухова.
bildim men eyde kurajilere. Piş aldında kalkaş, şabidedir jaklaş. Bir köngülle bunlar әлі сүйген жары қайтқаш. Аты шірірге барғанда сызғыра тұрған еді. Ауыр сөздер әйтерге де қызғана тұрған еді. Piş aldında kalkaş, şabidedir jaklaş. Bir köngülle bunlar әлі сүйген жары қайтқаш. Basma şiye ağaçına şiyelerin kıyarsın. Beyleme kişi jarına uçarını jüyarsın. Piş aldında kalkaş, şabidedir jaklaş. Bir köngülle bunlar әлі сүйген жары қайтқаш. Eyde dostlar жырлыйғаны ойнағандар мұнарға. Ал шешек көк яшигелі бирешмек қайғыларға. Piş aldında kalkaş, şabidedir jaklaş. Bir köngülle bunlar әлі сүйген жары қайтқаш. Piş aldında kalkaş, şabidedir jaklaş. Bir köngülle bunlar әлі сүйген жары қайтқаш. Питрау ул җәйнең нәкъ кыл уртасы. Бу көнне тереклек һәм үсемлекләр дөньясында зур үзгәрешләр тотына. Нәкъ көн уртасында кошлар сайрауларыннан туктый. Бу көнне җыеп киптерелгән кыр үләннәрен кайнатып эчсәң, барлык авыруларың китә диләр. Шуңа күрә иртәнге якта басу кырлардан, урманнардан җыеп кайтылган кыр чәчәкләре белән өй эшен, капка һәм кыймаларны бизәгәннәр. Бер-берсенә кунакка йөрешкәннәр. Бу гадәт бүген дә саклана. Сезнең алдыгызда бүген Ок кәрҗинкәләр җыры белән Туым җындызы конкурсы лауреаты Арина Трушева. Huday
Çeşlerimni tarap koydum ürümüşe, kara büdüre çeşlerimni tarap koydum ürümüşe. Rahat yaşayız dostlarım, kaygı hasret görmüşe. Rahat yaşayız dostlarım, kaygı hasret görmüşe. Rahat yaşayız dostlarım, kaygı hasret görmüşe. Крашын халкы күңелендә бик матур, онытылмас көйләр саклана. Телдән телгә, күңелдән күңелгә күчеп, ул көйләр ерак гасырлардан бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Каршыгызда үзенең аерылгысыз дусты Талияны белән хезмәт ветераны Александр Архипов. Бәйрәм белән карындашлар, Питрау белән туганайлар. Ямлы җәй кошагына Питрау дәшә ерактан. Чәчәкләр хушын сибә, халкымла уйный көлә. Дәртле көйләр тарафта, бездә бәйрәм тамаша. Başın kara boyun zifaf gözünde kara
шын, әйтәмен шын, әйтәмен апағым. Көз алдымнан бірдә кетмей елмайып қарауларым. Көз алдымнан бірдә кетмей елмайып қарауларым. Көз алдымнан бірдә кетмей елмайып қарауларым. Элегрәк 12 июльгә кадәр авылларда үлән һәм җиләк тә җыймаганнар. Җиләк җыеп йөрмәгәннәр, ләкин балтырганнан авыз иткәннәр. Балтырган, аның тәмлелеге, сусыллыгы, авызлардан сулар китте хәтта. Ярар, хыялланма. Хәзер инде безгә Роза Галкина балтырган турында җыр әйтер. Питрау бәйрәмнәрендә без җыриек, ике кулыбызга гөл учлап. Сез туганайлар белән бер күрешкәч, күңелләрем кала тынычлап. Каршы алыгыз. Җыри авылы Көмеш тәнкә фольклор ансамбле җитәкчесе Рима Игнатова. Thank you.
Керәшен халкының үзенә генә хас булган бәйрәмнәре, гырыф-гадәтләре чагылдырган кичләре, традициялары бехисап. Без хәзерге буын аларны югалтмыйча, саклап дәвам итәргә тиешле. Шуңа күрә без, яшь буын, төрле чараларда, бәйгеләрдә бик теләп катнашабыз. Ил күләм үткәрелә торган Керәшен халкының Туым җындызы конкурс фестивале шуның бер мисалы. Каршы алыгыз. 2020 елда 11-нче тапкыр үткәрелгән Керәшен халык җырының яшь башкаручылар Туым җындызы конкурс фестивале гран-при иясе Ангелина Салганова. Qarab
Гармуныңны алып сузып җибәр. Моңы белән җанны давала, кагылып үт күңел кылларына, борчу сагышлардан арала. Гармун телләре сандугач, сайрый йөрәк түрендә. Мең елларның моңнары бар телләренең төбендә. Концертыбызны дәвам итә Файзулла Туишев исемендәге конкурсы Гран-при иясе Ныкрат моңнары гармунчылар ансамбле. Җитәкчесе Рөстәм Гыниятов. Ныкрат моңнары ансамбленең көйләрен тыңлагач, Ныкрат буйларында ял итәсе килеп китте. Тирә-юньдә хуш исле чәчәкләр, кып-кызыл җиләкләр. Карале, җиләк дигәннән син быел җиләк җыярга өлгердеңме соң әле? Җиләк? Мин нишләптер җиләк җыярга яратмыйм, ашарга гына яратам. Hey, җиләк җыюның тәмен белмисең әле син. Аның бөртеген дә капмый җыясың. Савыт-сабаларны тизрәк тутырасы, шүмәкәй итәсе килә бит. Җәйнең бөтен хуш исе шул җиләкләр исендәдер мөгаен. Эх, җәе дә җәе, җиләге дә җиләге бит. Әйдә, хыялланып торганчы Гөлназ Закирова башкаруында "Җыйдым җиләк" дигән җырны тыңлап узыйк.
sağidlemiz birge Uzgan gümürlerninle boylarına Tatımız sağidlemiz birge Jeydim jilek, jilekten kaytıp giyem Jilegen işikten sizde de şulay siyem Jeydim jilekten kaytıp giyem Jilegen işikten sizde de şulay siyem Игрешин, карындашым минем, холкымның bir асыл бизәге. Безнең моңны bir тыңлаганнарның гомерлеккә үзелә үзәге. Эльфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурсы лауреаты Эльфир Исламов. Без Крәшин егетләре. Крәшин халкы тырыш халык, biz битаның уллары. Бу исемгә bir кашанда тап төшергән булмадык. Без Крәшин җегетләре сер бирмибез бер кемгә. Бердән булайык һәр чакта бу исемне йөртергә. Без Крәшин җегетләре сер бирмибез бер кемгә. Бердән булайык һәр чакта бу исемне йөртергә. Keşkineden tınlap üstük etkeyen kejirların Kırık gadetlerini saklap yaşisile ullar Biz Krəşin jigitleri sır birmimiz bir kimge Birden bulayık her şakta bu isimni yürtürge Biz Krəşin jigitleri sır birmimiz bir kimge Birden bulayık her şakta bu isimni yürtürge
birlikte olunsak da ahırına yetkireyik. Birge bularga şatlanıp iyi güler yavlayıp. Beskireşin yigitleri sır birmi bizi bir kimige. Birden bulayık her şakta bu isimni yırtırge. Beskireşin yigitleri sır birmi bizi bir kimige. Birden bulayık her şakta bu isimni yırtırge. Beskireşin yigitleri sır birmi bizi bir kimige. Birden bulayık her şakta bu isimni yırtırge. Beskireşin yigitleri sır birmi bizi bir kimige. Birden bulayık her şakta bu isimni yırtırge. Birden bulayık her şakta bu isimni yırtırge. Petrov bayrami kirashinlarning Pyotr ham Pavel apostollarini atap uzdırıla turgan Hristiyan bayrami deb sanala. Әлеге йоланың сәбәбе күпкә тирәнрәк ята. Ул һәрбер ру нәселнең туган томашаның, кода-кодагыйларның очрашу көне, җәйне озату көне. Урманнарда шуар күке кышкыра, яшел аланнарны бер итеп. Әйдәгез туганнар, җырлашыйк, Петров торсын бүген гөр итеп. Онлайн концертыбызда әйдәгез, җырлашып утырыйк әле. Концертыбызны дәвам итә Татьяна Петухова. Туганыма. Үләннәрдә билдән шәшкә, үлән, җир дымлыга шулай үсәме? Әвәлгедән мактап сөйләнелгән, җырга кергән Петров бәйрәме. Шәшә улынан Туганайлар фольклор ансамбле, җитәкчесе Илдар Вәлиев.
Хөрмәтле карындашлар, Питра ул табигатьне олылау, аңа табыну, биргәннәренә шөкер ана итү, матурлыкка, табигатьнең иркенлегенә мәдхия җырлау. Шулай ук халыкның алда торган олы һәм җаваплы эшләре, игеннәрне урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәме дә. Менә безнең саубуллашу вакыты да килеп җитте. Алдагы елларда Питрау бәйрәмен онлайн рәвештә генә түгел, бергәләп гөрләшеп тырлау алында очрашырга язсын. Хөрмәтебезнең зурысы карындаш туганнарга, тату бердәм булсак кына күрешербез тагында. Шын Питрауларда, шын сәхнәдә, шын майданда күрешергә язсын. Туган айлар!